Милләттәшләр, сезгә мәгълүм булганча, ЮНЕСКО тарафыннан менә бу 21 февраль көне 2000 елдан бирле туган тел елы көне дип исәпләнеп килә. Ә менә быел 2021 елны Татарстан президенты указы белән аны атадылар Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип. Дөньяда бик күп телләр бар, ләкин һәр кешегә иң матур һәм иң яраткан тел ул туган тел, ана теле. Туган тел ул кешене рухи яктан баета, кешене үстерә, аңа үз тарихын, милли сәнгатен аңларга ярдәм итә. Һәр милләтнең үз туган теле бар. Һәр халык өчен туган тел иң кадерле, куәтле, моңлы тел. Рус милләте өчен ул туган тел рус теле. Чувашныкы чуваш теле, үзбәкнеке үзбәк теле, ә без татарларның туган телебез татар теле. Ана теле ул бер генә, шуның өчен аның кадерен белергә кирәк. Дөньяда 6 меңнән дә артык телдә сөйләшәләр. Кайсы бер галимнәр әйтәләр 7 мең дип. Менә шул 7 мең телләр арасында безнең татар теле дәрәҗәсе буенча 14 урында тора. Менә күз алдыгызга китерегез, нинди бөек безнең татар теле. Ана телен өйрәнү, әлбәттә, дуслар, гаиләдән башларга кирәк. Әгәр дә без яшь чагыбызда балаларыбызны ниндидер сәбәпләр табып, татарча өйрәтмәгәнбез икән, хәзер без ул хаталарны төзәтә алабыз. Ничек? Безнең яраткан оныкларыбыз үсә, без шул оныклар белән татарча аралашырга тиешбез. Аның өчен безнең мөмкинчелекләр дә бездә күп. Менә мәчетләрдә хәзер ислам дине нигезләреннән башка укыталар татар телен. Пошмада, Югары Пошмада, Бакыр мәчетендә безнең Гөлшат ханым, Гөлшат ханым ул Пошманың НКАТ җитәкчесе, татарларның НКАТының җитәкчесе. Ул атнага бер тапкыр татар телен укыта. Саккаван Сырты урамы, 24 йорт, анда беләсез, Татарстан вәкиллеге бар. Ул вәкиллектә дә атна саен татар телен өйрәнәләр. Менә бу офиста яшьләр җыелып, атна саен татар телендә аралашалар, татар телен өйрәнәләр. Тагы да Студентский урамы 56 беләсез. Менә мин анда укып йөрибез, Ания ханым белән 3 ел укыйбыз инде хәзер, Zoom аша да укыйбыз. Анда да ислам диненең нигезләрен 3 группа укый. Һәм 2 группа балаларны укыталар. Анда чәй эчүләр матур итеп татарча бара. Бер-беребезнең туган көннәрне, төрле бәйрәмнәрне татарча аралашабыз, татарча тәбриклибез. Шуның өчен рәхим итегез Студентский 56-га. Менә коронавирус бетсә, тагы да җыела башларбыз. Әлегә без интернет аша гына аралашабыз. Туган тел ул туган тел ул балаларга әби бабайлардан бирелгән бүләк. Әгәр дә сезнең балаларыгыз, оныкларыгыз татарча белми икән, бу сезнең хата. Бу ничек әйтергә, аны сез барып төзәтә аласыз. Менә быелгы елны 2021 елны туган телләр елы икәнен исәпкә алып, әйдәгез бүгеннән башлап балалар белән, оныклар белән, дуслар белән татарча аралашыйк. Белмәгәннәрне өйрәтик. Менә бу сорауларда мин сезгә, мин сезгә уңышлар һәм уңышлар телим. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ә безнең белән еще укып йөри, оныттым исемегезне. Студентскийда. Кем әле сез? Хасики. Мин татарча плохо разговариваю. Хасики. Чәй эчкәндә болай итеп утырасың. Әйдә. Ярый, рәхмәт. Минем шуның белән бетте. Һәм баян